Менә җәмәгать безне хөрмәт иттеләр бүген. Зарезервировано дигән шундый өстәлгә утырттылар. Мин монда еш чәй эчәргә килгәч, алар белеп алдылар да журналист икәнен. Атаклы урынга утырттылар. Берәү дә комачауламасын дип әйтәм. Ярый, рәхмәт инде. Менә чәй, әйтәм бит, чәй хәл кертә, ничектер сөйләдем, әйтәм. Чәй эчмәсәң тирлек хәл китә. Чәй эчкәч баш ташлый башлый. Менә монда күрдегезме, менә нәрсә язган, менә человек, друг, товарищ, брат дигән ул теге советлар чорындагы гуманные отношения, взаимное уважение между людьми. Бу Советлар Союзы чорына ничектер стилизованный дип әйтсә урысча инде шулай ясаганнар аны. Әгәр дә мәсәлән Козьма Прудковны искә алсак, ул әйткән: люди подобны колбасам дигән. Чем их начинит, то в себе они и носят. Менә безнең Советлар Союзы чорында пропаганда шулай безне бер кешегә туган дип, иптәш, дус дип безне тәрбияләде. Ул бер ягыннан файдасы күп булды, чөнки без әле урамдагы бер кеше авыр хәлдә булса ярдәм итәбез, нәрсә дип без шул һәркайсы күп кешене шулай тәрбияләделәр алар. Бер-берсенә ярдәм итсеннәр, байлыкка кызыксынмасыннар дип. Байлык ул нәрсә, киноларда гел алар күрсәтәләр, хатта ерак шәһәрләргә баралар, төньяк шәһәрләргә, җирләргә, шунда романтика дип шунда эшлиләр алар. За длинным рублем не надо ездить дип шулай танкыйтиләр. Беркайчан бер уйласаң, ул аңлашыла, чөнки ул хөкүмәт шундый шартлар тудыра алмады. Шуңа күрә чит илгә соцлагерьгә чыккач кына, тикшерелгәч кенә кешене җибәрәләр. Анда, мәсәлән, адәм баласы безнең турист, сәяхәтче, мәсәлән, бара чит илгә, капиталистик иленә, анда аны гел караштырып торалар, кемнәр белән сөйләшә, безнең ил турыннан теге гаепләп сөйләмиме дип, шулай буладыр. Чөнки күп нәрсә җитми торды. Менә мин бер иптәш килгән, кунакка, мен әйтәм, сөйләшеп киттек тә, мин әйтәм, менә Хрущев Америкага бармаса, без әле суыткычларны да күп еллар дәврендә күрмәсик, урамда газ автоматларны күрмәсик. Менә Хрущев тегеләй, Хрущев булай. Җәмәгать ул Новочеркасскта халыкны атты, канын койды. Тагы нәрсәләр эшләде. Яхшылы яклары шундый булды, мәсәлән, ул менә шу безнең илдә халыкка башта Маленков колхозларның бурычларын нитте, бәхилләде, соңгыдан салым, ягъни налогларны төшерде. Хрущев ан белән ярышып тагы бер нәрсә эшләгән булды инде шунда. Менә бу һәр гаилә хакы бар, аерым фатир алырга дип шулай, шундый сәясәт булды ул. Тамакны туйдырый халыкны дип, шул теге кукуруза белән шөгыльләнә башлады ул Америкага барып, чөнки тамагын туйдыра кирәк халыкны дип. Аны инде теге неизвестный дигәнме? Ул аны скульптор. Ул Хрущев аны исән чагында җитәрлек изгәләде инде. Яшәргә бирмәде. Хрущев вафат булгач, ул анарга зиратта әле Новодевичье кладбище дигәнме, шунда ул шулай булырга тиеш. Шунда һәйкәл ясап куйды, аның һәйкәлен бер яртылай теге гранитме, нәрсәме, мраморме, мәрмәрме, гранитме, бер ягы яртысы ак, яртысы кара. Шуңа күрә ул тулысынча
бик акларга да ярамый аны. Кара ни белән буяу да ягырга булмый тулысынча, чөнки ул төрле рәвештә инде халыкка яхшылык та күрсәтте. Менә бу яманлык да колхозлар бераз тын ала башлады. Чөнки Сталин чорында ул менә бик салым, бик зур ие салым. Алар тын ала алмыйча мискиннәр колхозлар, бу шул Маленковның карарларын юкка чыгармады, шулай калдырды. Колхозларны шул теге ниләрен, бурычларын бахилләделәр. Бераз инде шәһәрдә һәр кайсына гаиләгә йорт булсын дип тырыштылар инде. Чөнки алар Сталин чорында яшәделәр, баракларда. Инде интеллигенция, алар түрәләр, кайсылар хатта алар инде ана күрдегезме кино мәсәлән Мастер и Маргарита, анда Садовый бис нәрсә дигән шул 50-нче фатир, анда киң коридор, 2 зур бүлмә. Шундый ниләрдә фатирларда яшәгәннәр. Мәсәлән, инде кайсылары аерым ия булганнар инде фатирга, ул бик катлаулы булган. Менә хәзер дә күрдегезме, менә күп кеше, менә мин монда беләм 85-нче елны мәсәлән Чаллы шәһәрендә 515 мең адәм яшәде. Хәзер ничә еллар узды, дистәләр еллар, 535 мең, шәһәр ничек үсте? Бик күп йортлар төзделәр. Ул элек малосемейкада тордылар, тулай торакларда тордылар. Бер фатирда 2-3 гаилә яшәде, хәзер алар иректә яши. Алар инде аңлый, элек хатта ул да булмады. Андый шартларда булмады. Алар менә шундый авыр хәлдә яшәде. Шуңа Хрущев тоталь төзелеш оештырды. Целинаны инде башлап җибәргән, ул ката булды бер ягыннан, чөнки анда элеваторлар булмаганга күрә шул теге нәрсә әйтергә инде. Будаймы, арышмы, шул алар икмәк чиреп ятты яңгыр астында, чөнки элеваторлар булмады. Ул теге Бровкина Целина бар, Иван Бровкина Целина бер йорт төзәләр имеш. Бер ханым имеш, кияү дә юк, аның хатта ваннасы бар. Ул инде комит инде, фантазия, фантастика ул. Миңа теге университетта общежитие тулай тракта торганда, безнең бу фечица Целинада булды. Без ди, менә ди идәндә ятадыр, ди, сыланган идәнме шул теге ни, балчык идәндә ди, кочакланышып ди. Егетләр кызларны кочаклап ятадыр, бер дә яман фикер, анда уй булмадылар да ди, без кочакланышып йылынып ятадыр, шулай кием белән ди. Шулай идәндә хатта ятканнар. Безгә кинода күрсәтәләр, аерым имеш аларга фатирлар, йортлар төзгән. Бер көн арасында йорт төзеп биргәннәр. Ул әле өйләнмәгән кеше, Бровкин анасы гына килә. Шул килештерәләр инде. Пропаганда төгәлек әйткәннәр, чит илләрдә красная пропаганда дип. Шул булган иде. Аның инде җимешләрдә булды, файдалы җимеш инде шул социализм. Кемдер менә хәзер инде шул сагынып сөйли, чөнки үзеңә уйларга кирәк, бөтен нәрсә җаваплылык, бөтен мәсьәлә бәя үсә дип. Ул вакытта инде күп кеше тиң булды. Күрәк тиң булгач, кеше рәнҗемидер. Хәзер берсе мәсәлән оятсызрагы байып китте, кемдер оятлы кеше мәсәлән бик алай авыррак яши, алар карап әйтәләр, менә оятсыз кеше байды, элек андый булмыйдыр хәл дип, шулай төрле фикердә йөртәләр, әйтәләр. Шулай әйтәсе килә. Бу безнең тарих, безнең борынгы вакыт инде, безнең ата-бабалар шул атияни, шул Хрущев чорында яшәгән, Сталиннан соң бу бигрәк оҗмах шикле кабул иткәннәр, чөнки ул вакытта инде Хрущев вакытында төннә ишкә шакылдаганда куркып салкын тир белән уянмаганнар алар. Анда тыныч яши башлаганнар. Шуның өчен дә инде бер уйласаң бу бик зур эш инде. Ансы да яхшы җан тыныч тәминләп йокласаң да, ул спасибо Никите Сергеевичу за крепкий наш сон дип әйтсә дә була. Спасибо Сталину за счастливый детство, анда спасибо Никите Сергеевичу за наш счастливый сон. Җәмәгать, исән сау торыгыз.